Әгәр дә миннән сорасалар, кем сезгә иң күп тәэсир иткән артистлар арасында кем дип сорасалар, мин әйтер идем, Галия Апа. Ул тирән психологик драмаларда уйный торган актриса. Тирән фикер йөртә торган, тирән хисләр белән сәхнәдә яши торган актриса иде. Төшкәннән артык төшмәс. Инде каргыш төшәрлек җирдә калмагандыр. Җирдә тишелгән. Мин аны беренче тапкыр күрдем Миңлекамалда. Аннары Райхан, әсәре, спектакль, Зифа. Әйтерсең дә ул рольләр барысы да менә аңа махсус язылган кебек иде. Әмма да синең урыныңда мин булсаммы? Ни карар идең икән син булсаң? Кырмасыйм. Әмма шаккатып та тормасыйм. Иң әвәлем килеп, менә бу эшсезлектән сәрси башлаган егетне, юклы барны уйларга вакыт калдырмаслык итеп, бик һәйбәтләп фирмага кадаклап куяр идем. Хәерле юл спектакльдә миңа аның белән бергә сәхнәдә уйнарга туры килде. Ул үзен сәхнәдә шундый табигый итеп хис итәдер. Әйтерсең дә менә тормыштагы икәүләп сөйләшкән кебек. Ул минем апам иде, мин аның сеңлесен уйныйдым. Ул заманда әле мин бик яшь идем. Мин бик борчыладым. Беренче шундый тирән психологик характерда Гөлширә исемле образ иде. Ул мине гел тынычландырадыр. Ул сүз белән генә түгел, ул сәхнәдә бергә уйнаганда мин ничектер тынычлана идем. Аның кебек менә табигый итеп үземне хис итәдем. Син беләсеңме, әллә мин беләмме? Ай Алла, минем энем түгел, үзенең нә баса. Нигә бу кадәр бугаз килеп кычкыра торган соңдыр? Кеше кайткан, үзенең туган авылына, туганнары янына. Күпме кирәксең кешегә? Ул бит Ширяздан абыйның яраткан хатыны һәм яраткан актрисасы иде. Ул куйган бөтен спектакльләрдә Галия апа катнаша, бу вакытта Ширяздан абый театрының сәнгать җитәкчесе иде. Аннары без Галия апа белән ничектер бик якын идек. Ул мине еш кунакка чакыра иде. Бик тәмләп, милли ризыклар пешерәдер. Аның пешмаклары, аның гөбәдияләре хәзердә минем истә. Аларның йортында ниндидер бер бәхет аңкып торадыр кебек. Аның күкрәктән чыккан калын тавышы, мөлаем кыяфәте, ниндидер бөтен йөзеннән, бөтен үзенең халәтеннән ниндидер нур чәчеп тора иде аңарда.